Яшел үзәндәге идел тернәкләндерү үзәгенә пресс-тур оештырылды. Журналистларга берничә ай дәвамында социаль көнкүреш күнекмәләрен үзләштерүче кешеләр яши һәм укый торган бүләкне күрсәттеләр. Кыймак пешерү өчен камырны дөрес итеп тугылау, тегү машинасында эшләргә өйрәнү, бүлмәдә тәртип урнаштыру. Булар хуҗабикәләр өчен гадәти эшләр булса да, психик яктан авыру кешеләргә җиңел бирелми. Алар адым саен авырлыклар белән очраша. Бу кешеләргә идел социаль тернәкләндерү үзәгендә гадәти тормышка җайлашырга ярдәм итәләр. Комплекс, который позволяет вообще людям, которые действительно... Төрле психик авырулар белән чирләгән кешеләргә комплекслы якын килергә кирәк. Без аларны биргә алып киләбез. Мондый авыру кешеләргә белгечләр яңа күнекмәләр алырга булыша. 18-дән 40 яшькә кадәр пациентлар эш ай дәвамында педагоглар һәм ата-аналар ярдәменнән башка социаль хезмәт һәм көнкүреш күнекмәләрен үзләштерәләр. Бу аларга киләчәктә мөстәкыйль яшәргә ярдәм итә. Мы преодолели свой страх перед плитой. Еще мы... Без плита алдында куркуыбызны җиңдек. Монда күп нәрсәгә өйрәндек. Без сәхнәдә тамашачылар каршында басып, чыгыш ясарга да өйрәндек. Курку хиссен җиңдек. Без шулай кешеләргә игътибарлы, ярдәмчел булу күнекмәләрен үзләштердек. Социаль күнекмәләрнең сыйфатын яхшырту өчен үзәктә күп төрле алымнарны кулланалар. Алар психик яктан авыру кешеләргә җәмгыятьтә яраклашырга булыша. Bundan тыш, сәламәтлекләрен саклау һәм яхшырту өчен пациентлар көн саен сәламәтләндерү процедураларында, массаж ясаталар, диалог физкультурасы һәм психолог сеансларында катнашалар. Бездә мөмкинчекләре шикләнгән пациентлар дәваланалар, үзләренә дава шифа алалар, безнең центрга килеп, безнең үзәккә килеп. Фарис Мөхәммәтов, Ангелина Морозова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.